Burun zamanda kort менен корсак yaşaptılar. Алар икisi генә көн күргәннәр. Хуҗалык иткәннәр, аларныңка бала сагалары булмаган. Менә сез шикелле күпләп утырып, түгәрәк өстәл артында ашаткалы да, алар менән гәпләшкәле дә, аларныңка балалары булмаган. Ата кеше ире карты көндә еракка, урманга, ул сунарчы булган, балык тоткан, урманга сунарга китеп, җанлыклар, җанлык җанварларны тотып, аларны атыпмы, капканга эләктерепме, аны ятмәгә балык эләктереп, күлләрдән алып, алар дөнья күргән булганнар. Карчыгы бер үзе өйдә ялгыз гына калып, өйдәге хуҗалыкны карап, мал-туарларны асрап алганнан соң бер ялгызы калган. Әтсе буша дигән, үләй дигән, менә минең дә балларым булса, кичкентәй генә бер кызым булса, янымда утырса, мин белгәннәремне аңа сөйләр идем, өйрәтер идем, эшкә өйрәтер идем, йырларымны йырлап ишеттерер идем дип. Аныңка андай кызы булмаган. Ул аңа үтә көйгән. Bir günne kartı avcılıktan koyup kartığına dediğim kartık ve dire yumda ormanda cennetler bitti. Min nayrına indi min alsırak gidermem balık tutkalda kullerde balgazaydı yırakarak gidermem min ötüp günde kaçmazmam. Sen beni kütüp alın dedim. Allah ettirip kartı sana son kart koytkan. Anam Karçığına күргән белгәннәрен кәпләй дигән менә карчыгым, мин еракка киттем, алыста булдым. Но бер хикмәтле, тиз киткерлек бер күлгә тап булдым дигән. Ул күлдә янына килсәм, аның янында җәннәт җанварлар туп-тулы. Төлкесе дә, бүресе дә, куяны да киләтләр, хәлләре беткән. Яраланган, авыру буладылар. Алай булса да бер-берсенә ташланмайдылар, бер-берсен ашамайдылар, берничә көн буладылар. Аннан анда суын эчеп, эченә төшеп, балчыгында аунап, хәл йыеп, савайып, кире үз юлларына китеп каладылар дигән. Мин дә ул нидә булдым, күл янында булдым. Ашагалы ашым булмаса да суын эчсәм, мин анда тукландым. Үземне көчле икәнлегемне тойдым. Дип ясаймыз, әйбәт килеп чыгамы? Көчле икәнлегемне тойдым дип карчыгына сөйләй дигән. Карчыгы бу хикмәтле хәлне ишетеп, исе китеп, әйдә дигән картым. Әллә без дә ул күл янына барып, бер-ике көн булып кайтаякмы? Может, безгә дә бер ярдәме тиеп, балага усмасмын мигәнмен мин дип әйтә дигән. Карта аңа сөйгән, куанган, әйтә дигән ярайды. Бергә барырбыз, яшәп килербез ул күл янында дип. Улар йыйынып, тигәнеп, шаулашмагыз, пожалуйста, вас слышно же. Менә тәлүсе. Йыйынып, тиренеп бер көнне алар чыгып киткәннәр күл янына. Алар анда яшәгәннәр, суыннан эчкәннәр, көт сөйгәннәр, үзләрендә яңа бер көт яшәреп киткән шикелле булганнар, кайтканнар. Аннан 9 ай үткәннән соң карчыгы дөньяга бер кыз тапкан. Кыз гайрәтле генә, юан гына кыз дөньяга килгән. Инәсе аны башта күгрәк сөтеннән туендырган, имескән. Но бер вакытта соң кыз юан булып үсә башлаганнан соң күгрәк сөте җитмәй башлаган. Ул сыер сөтен үтерә башлаган, сыер сөте эчкән саен кызтагы да үсә башлаган, юанайган. Bir zamanlar sıyır sütü de аңа ас була башлаган. Ашантыраганнар булар, үзләре башта сөйгәннәр, вот менә безнең кызыбыз андай
зур булып үсә, күз тимәсен дип, гел аның янында өскөлдәтеп кенә кызым да кызым өрмәгән ергә утыртмай иркәләткәннәр кыз аның саен үскән, юган булып үсә башлаган. Атама нинә моны туйдыра алмай башлаганнар бер заманнан. Аннан алар уйлайды, кыз бала атама нинә туйдыра башламаганга, күрше үләннәрнең тавыкларын тотып алып, аларны тотып алып, пешереп үзе ашап, алай тамак туйдыра башлаган. Авылның кешеләре моны белеп алганнан соң исләре китеп, бер нәрсәнең хәле булып китте дип. Атама нинәгә киләтләр, менә кызыгыз безнең тавыкларыбызны куып тотып ашай дигән дип. Аннан соң менә туйдыра алмайбыз балабызны. Кешеләр буларга атуланганнар, аның китеп калганнар. Бер мәсәлән соң тавыклар авылның беткән, каслар беткән, куйларны ашай башлаган, итскеләрне тотып ашай башлаганнар, башлаган багыз. Анда хәлне күргәннән соң авылның халыгы әкренләп, ипләп, авылдан чыгып китә башлаганнар. Игенсе башка якларга күчеп киткәннәр. Бер хикмәттә, авылда авыл ялгыз калган, өйләр утырып калган, урамда беркем юк, бер нинди тавык та күренмәйди, каз-үрдәк тә күренмәйди, бөтен үзен кыз ашап бетергән кешеләр башка авылларга күчеп киткәннәр. Менә хикмәт, изагы дидәрләр, кафаңны салып ташласаң да ярый, наверное. Алай дип, кыз бер заманны бөтенләй үзенә азык таба алмай кыйнала башлаган. Үскән, албасты шикелле юан булып үскән. Аяклары әллә кайга таралган. Кулларын яйып ибәрсә, куллары күлне кутаклап алгалык төрлектә булган. Аннан картман картсык сөйләшә диләр. Бер нәрсәнең гынах шунлыгына каршы без нәрсә үстереп куйдык, ник алай калдык дигән көйгә калганнар. Нәрсә кылып туйдырабыз инде бу баланы туйдырсак та, аннан ахыры нәрсәне бетердек. Кыз булардан инде асык үзен туйдыруны сорап, бер нәрсә булмаганнан соң бер мәлне атасы менән инәсенә кырын карай башлаган. Атасы менән инәсе аңлаганнар, кыз, наверное, инде безнең үзебезне тотып ашар дип уйлаганнар. Алай дип кургатстан ягы катып китәйек дигәннәр. Катып киткәннәр бер көнне, кыз яклап ятканда, без картыга әйтә дигән, кыз яклаган арада без китәйек, аның кырлаганын ишеткән саен арарак китербез дигән. Катып киткәннәр, кыз кырлап йоклайды, булар аны ишетәләр, я йоклайды дип йөгерешәләр, катсатлар. Бер мәлне кыз уянып килгән атыгып, аның ашанкысы килгән, ата инә янында юк, үгереп инәсен чагырат, атасын чагырат, минем атыктым, мине ашандырын диде, берәү дә юк. Аннан ул аңлаган, ата менән инә моны ташлап катып киткәннәр. Куып тыккан атасы менән инәсен. Менә җирне лапыртатып, куып килгәнен ишетеп, атамнан инә яшенеп киткәннәр, яшенгәннәр. Кыз буларны күрмәй үтеп киткән. Атасы менән инәсен тапмаган кыз алтта бер нәрсә йөгереп китеп утырганын күрә дигән. Ул аны үзенең аяклары икәнен аңламаган, бер җанвар йөгереп бара дип уйлап, аны тотып алам дип, тагын да каптырак йөгереп егылган арада аягын тотып алган. Аягын тотып алып, ашай башлаган. Үз аягын үзе ашай башлаган. Аякларны ашап, бер мәлне ул ярты гына тәнен алып калган ердә. Бәни хикмәте. Аның алып канга батып, үз аягын ашап утырган. Алина, йөгермә. Тотып алган. Менә фикерләрне алып. Үзен ашап утырган кызларын күреп, инде аның хәле беткәнен аңлап, ата менән инә аның янына килгәннәр. Кызлары сыктай дигән,
Атаман ине кызларын жәлләп, атаман ине сактайды. Нәрсәне үстереп куйдык, нәрсәсенең албастысын үстердек, ник алай булды диде. Ана кыз әйтә ди. Атам инәм сезгә Аллам ала биргән юк иде. Сез үз теләгегез менән мине тултырдыгыз. Кәрәкмәгән бала идем мин дөньяга. Көтелмәгән бала идем. Сез тултыруын тултырдыгыз. Тик мине асрап кырыннан сыгалмадыгыз. Менә инде мин китәм бу дөньядан. Бәхил булым дип әйтелмәйм, мин сезгә риза түгелмен дип, алай кылып атасы менән инәсенең кулында җан биргән. Нәрсә кылсыннар, бәхетсез ата-әнине кызларның үлемлеген йыеп биреп алганнар, күмгәннәр анда, аннан әйткәннәр, Алла биргән эш кенә, Алла биргәннән булсып бер нәрсә эшләп булмайды, Алла бирә, Алла да булсып бер нәрсә эшләп булмайды дигән фикергә килгәннәр. Менә шул хакыятым. Рәхмәт, балалар. Хәзер инде кем нәрсә язады? Рәсемнәрегезне карайбыз. Ну-ка, кем нәрсә язады? Карайбыз. Алишер, күрсәт рәсемеңне. Я рисую. Давай. Менә Алишерның албастысы. Менә Элизанка. Камиляның кем караңсы? Это облако или озеро? Вот бы показать неләрне ниләргә психологларга яна. Вай, Илдарның. Разноцветный. Ну-ка, Альберт, писатель. Девочка большая у тебя, да? Которая... Я еще не долисовала. Коровы. Мне надо пальцем нарисовать. А у девочки что, ноги где? Мне пальцем потом съела. Ноги села свои? Да. Ну, молодец. Видишь, он меня сожрает. Прекрасно. Нужен красный. Албасты, настоящая албасты меня была. Она детство ее. Молодец какая. Я пальцем еще. Осмысленно килеп чыккан прямо Алинаның кырәсенә. Молодец, молодец. Все вы молодцы. Кто что понял, все нарисовали. Молодцы. Я еще не долисовала. Ты еще не нарисовал? Мне у тебя больше нравится. Нарисуй облака. Эми за ногу затащила. Да ты что? Это курица, и тут на могиле тоже. Она вот выросла большая, ела все, высокая. Это на пришли? Толстая, она была Не, похожа. вот смотри, типа, у тебя красивее, ты посмотри, чем у меня. Нет, у всех красивые, каждый же